көн, Татарстан! Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар! Бүген 18 сентябрь, җомга көннәребез мөбарәк булсын. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезгә матур көн, күтәренке кәеф телибез. Республикабызда традицион гошер садакасын җыю һәм аны мохтаҗларга өләшү кампаниясе башланып китте. Татарстан Диния нәзарәте 26 сентябрьне гошер көне дип игълан итте. Садаканың махсус төре, гошер садакасы турында бүген сүзебез Җомга вәгазе рубрикасында барыр. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Хөрмәтле дин кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Мөбарәк җомга көне мөбарәк булсын. Раббыбыз субханаху ва тааля һәрберегезгә исән саулык, бәхет, бәрәкәт бирсен. Күз тиюдән, зәхмәттән, чирдән, дошманнардан, сихерчеләрдән сакласын. Һәм җәмәгать, безнең гореф-гадәтебездә гошер бирү дигән әйтем бар иде. Һәм ул җәмәгать шушы гошер безне күз тиюдән дә, безне начар әйберләрдән дә саклаучы бер әйбер. Чөнки Аллаһу Субхана ва Тааля Коръәни китабында безгә әмер бирә шушы гошерләрен, зәкятләрен чыгару турында. Һәм әгәр дә ки безнең бакчада ун чиләк бәрәнге чыккан икән, шушы бер чиләк җәмәгатүл мөслимин ул мескен ятимнәрнеке. Без әгәр дә ки начар ният белән бирсәк, менә хәзрәт әйтте бит бирергә кирәк, бирик әле. Нәрсә карарбыз, нәрсә булыр микән дип, шундый начар ниятләр белән бирсәк, җәмәгать, Аллаһ Тәгалә аны кабул итмәскә мөмкин. Шушы Адәм алейһиссәламны искә алыйк әле. Анын балаларын искә алыйк әле. Алар да берсе бит шушы мал үстерә иде, икенчесе арышларын җыя иде, үстерә иде һәм икесе дә гошер бирә иделәр, яндыра иделәр. Берсен Аллаһ кабул иткән, икенчесен кабул итмәгән. Шуңа күрә безнең гошерләрен дә Раббыбыз Аллаһ кабул итсен. Раббыбыз Субханәһу ва Тәгалә икенче елга күбрәк итеп унышларын җыярга насыйп итсен. Кеше сорый, хәзрәт, хәзерге даурда мескен ятим бар микән? Аны кемгә бирим? Җәмәгать, туганнар арасында карыйк әле. Әгәр дә әби белән бабай бергә яшәгән икән, ике пенсия булган иде. Бер пенсия ашарга китә иде, икенчесе кварплаталарга китә иде. Бер әби әү бер бабай калса, бер пенсия кала. Ашарга да, түләргә дә ул җитәр микән? Әлбәттә, җитми. Шуңа күрә хәтта үзебезнең туганнар арасында да шушы мескеннәр бар. Әлбәттә, ул әйтмәс, улым, акчам җитми дип әйтмәс. Вәләкин без карыйк, без аларга ярдәм итик, аларга булышыйк. Әгәр дә кала икән, әгәр дә мескен ятимнәрен таба алмыйсыз, мәчет-мәдрәсәләргә илтегез. Мәчет-мәдрәсәләр тирәсендә шушы мескен ятимнәр даими рәвештә йөриләр. Аллаһ кабул кылсын, һәрберебезгә гошер бирергә насыйп итсен. Раббыбыз Алла хәерле, бәрәкәтле унышлар бирсен. Барыгызга да хәерле матур көн теләп тапшыруыбызны дәвам итәбез. Үзе турында ул Җаным җырда дип әйтә. 15 сентябрь көнне Татарстанның халык артисты Фердинанд Сәлахов күркәм юбилеен билгеләп үтте. Ә бүген ул студиябезнең кунагы. Хәерле көн, исәнмесез, Фердинанд әфәнде. Хәерле көн, Эльза, хәерле көн. Хәерле булсын көннәр һәр барчабызга да. Амин, шулай булсын, барыбыз өчен дә. Менә әгәр дә үзегезгә кырыйдан гына карап, Фердинандны мактарга туры килсә, шундый нәтиҗәләргә ирешкән дип, кайсы уңышларыгыз өчен үзегезне мактар идегез? Мин күбрәк мактамас идем, тәнкыйтьләр идем. Табигатем дә шундый. Чөнки мин кыз билгесе астында туган кеше, ә алар үзләренең бәяләрен беркайчан да белмиләр. Аларда, теге русча әйткәндә, пониженная самооценка личности, үзләренең бәяләрен алар вакытта түбән әйтәләр, үзләренә бәя югары куя белмиләр. Шуңа күрә тәнкыйть күзеннән караган вакытта Кеше, кеше уңышларга күбрәк ирешергә мөмкин. Үзеңнең ирешкән уңышларың белән очынып йөри башласаң, син инде өскә таба оча күтәрелә алмаячаксың. Бусы бер, икенче яктан, болай менә шушы яшәлгән елларда. Шактый гына илләр күрелде, шактый гына җырлар җырланды. Мин үземнән канәгать түгел, әмма ләкин әле хыялларыма барырга көчем бардыр дип уйлыйм. О, бик күркәм. Ә сез, димәк, йолдызнамәләргә ышанасыз булып чыга? Әлбәттә, табигатьтә бер нәрсә дә болай гына әйтелми. Ул бар һәм без озак еллар комсомол партия һәм җанның юклыгы турында сөйләштек, ә инде хәзер бөтенләй икенче әйберләр турында менә хәзер әле генә безнең э, студиягә чыгар алдыбыздан гына э, ислам дине э, әһеле безгә нинди матур вәгазьләр укыды. Әлбәттә, бөтен әйбергә бирелеп, фанатизм белән ышанырга ярамый, ә ышану, ул турыда уйлану, ул турыда фәлсәфә кору һәм э, син үзеңнең яшәешеңне э, бу дөньяның э, җир шарының әйләнгәнлеген, кояшның, айның һәм йолдызларның барлыгын без алар белән берлектә яшәгәнебезне онытырга ярамый. Фердинанд әфәнде, әгәр дә сез җырчы булмасагыз, кем булыр идегез микән? Табиб булыр идем. О, Табиб булыр идем. Э, укытучы була алмыйм, минем сабырлыгым җитми. Чөнки укытучы ул Ә табиб булыр өчен сабырлыгыгыз җитә. Юк, ул балаларны 45 минут утыртып тотар өчен миндә ала ул җитмәс иде. Мин берәр нәрсә эшләр идем. Э, чөнки үзем дә мин э, бер урында басып тора ала торган кеше түгел. Бер класста миңа хәрәкәт кирәк, ә табиб ул гел хәрәкәттә. Ул гел хәрәкәттә. Ул бигрәк тә инде реанимацияләрдәгеләр, алар гел бит кушаяклап чабалар бит алар. Ә, табиб э, булырга минем табигатемдә бар ул. Нәрсә комачаулык итте алай булгач? Җыр комачаулый. Ә беренче танылуыгыз кайчан булды? Эх, менә мин танылдым дип кайвакыт уянды? Әле э, ансы булмаган әле, танылачакмын гына. Шулаймы? Киләчәктә генә, киләчәктә генә. Бусы хыял. Ярый, кешене җирдә бит хыял яшәтә ди Хыял яшәтә, әйе. Ә менә бу сәхнә киемнәрегез, мин әллә сез мин модельер булыр идем дип җавап бирерсең дип көтеп торган идем. Юк, модельер буларым, мин рәсем ясый белмим. Урындык рәсеме дә ясый белмим мин. Ә киемнәрегезне ничек тегәсез соң алай булгач? Аннан алып, моннан бу модельне тегене карап, икесен берсе өстенә берсен куеп, э, лекалалар белән. Хәзер бит инде бөтен нәрсә бар. Но элек юк иде инде, хәзер э, компьютердан алырга була. Ә элек инде күреп, э, Мин үземнең э, күрсәтергә нәрсәне күрсәтергә ярый, нәрсәне күрсәтергә ярамаганны беләм. Ага. Үземнең җитеш якларым, җитешмәгән якларым. Шуңа күрә э, шушы үземнең гәүдә төзелешемә карап, мин аларны үзем планлаштырам, үзем модельләштерәм э, һәм Ә Илһам абый Шакиров сезгә, мин укыган идем, Чехословакиядән күлмәкләр алып кайткан Әйе. булган сәхнә Минем өчен. Ничек иң- булды бу? Иң беренче э, ул 81 ел мин Римма Ибраһимова төркемдә эшли башладым. Бер э, концерттан соң керде дә ул э, нигә ул күлмәк ул минем 37-ле муен, ул күлмәкнең размеры 41, ул монда кадәр төшкән инде камыт кебек. Әле әйтмәдем аягымдагы э, нинең эм, ботинканың э, э, Рәшит Сабировтан алып торган икән, 39 лаякка 44 ле ботинка икәнен әйт, ансын күрмәгәндерме, әйтмәдемме. А, шулай, аннан соң икенче вакыт, икенче концертка килде дә ул. Улым, мин сиңа ди, күлмәк, ә ул миңа әйтте, бу күлмәгең миңа бер дә ошамый, ни, ни, ди, мин инде басып тордым инде бер сүз әйтмичә, әле ботинканы күрмәсә ярар иде дип. Аннан соң икенче концертка килде дә ул, ул мин, улым дип әйтәдер ул миңа, ул мин сиңа, э, ни, Ул Чехословакиядән алып кайтмады, ул аны кайдыр Мәскәүдән алып кайтты, әмма Чехословакиядә тегелгән ул. Мин аны 20 елдан артык, ул ике күлмәк, икесе дә бер төрле ул. Аның мин берсен менә үзебезнең якташлар, апаслар, апаста музейга тапшырдым, ә берсен үземдә саклыйм Илһам абыйның истәлеге итеп. Бәлки әле Илһам абыйның музеена тапшырырмын дип торам. Чөнки аның туган ягында менә Яңа Бүләктә бик матур э, э, шундый затлы музей ачтылар Илһам абыйга. Менә шунда тапшырырмын дип торам. Ә менә бу гадәттә бит инде юбилей булганда аны ничектер зурлап үткәрергә тырышалар, шулай бит? Ә сезнең концертларыгыз булачакмы юбилей белән бәйле? Без бит әле менә бөтен дөнья белән шундый шундый катлаулы, комачаулы һәм тынычсыз заманда яшәп ятабыз. Бу коронавирус белән инде бик күп концертлар, бик күп ниләр чаралар күчерелде. Әлбәттә, менә 21 елның башында яңа елда әлбәттә Без шушы планнарыбызны э, э, иҗат кичәсе, бенефис, инде миңа 40 э, ел була эшли башлаганыма, сәхнәгә чыкканыма, 81 елда мин сәхнәгә чыккан идем. Шул чарага без әзерләнәбез. Ул күчерелде бары. Аны ул әйбердән котылып була торган әйбер түгел. Шулай, тамашачы да көтә, иҗатташ дусларыгыз да көтә, шулай бит. Аны сорыйлар, буламы, буламы, буламы. Инде мин була дип утырам. Э, менә Ходай Тәгалә э, безгә саулык бирсә, тынычлык бирсә, илләргә, җирләргә шундый э, тынычлык биреп, без элеккегечә шулай тыныч кына яши алсак, сау-сәламәт булып, әлбәттә, бу кичәне уздырачакбыз. Һәм инде әлбәттә, Дуэт җырлаячаксыз дип уйлыйм Ярами белән бергә. Шулаймы? Әйе, э, ул әле менә э, Казанда бүгенге көннәрдә, чөнки э, президентыбызның инаугурациясе булырга тиеш. Аны Тукай ариясен җырларга чакырдылар. Ул аның кичә репетицияләре булды. Бүген менә аларның прогон дип әйтәбез инде, шул программаның монда. Әлбәттә, ул дуэтларны бик сорыйлар, аны бик сагыналар. Кызганыч, без хәзер аның белән көн саен теге концертларга чыгып китә алмыйбыз, чөнки ул Санкт-Петербургта ике театрда эшли, төп партияләрне җырлый. Э, мин аның өчен куанам. Дуэтлар, дуэтларга өлгерәбез әле без җырларга. Ә, э, татар малаеның э, шушы Санкт-Петербург операсына Казан дәүләт консерваториясеннән чыгып, татар егетенең шунда эшләве минем өчен куаныч кына. Менә бүгенге көндә җырчылар турында, җырлар турында гомумән алганда күп бәхәсләр бара. Күп кенә канәгатьсезләнү белдерәләр, шулай бит? Сезнең э, мөнәсәбәтегез ничек менә бүгенге эстрадабызга карата? Эстрадабызның хәле әйбәт түгел. Әмма ләкин җылап утырырга да ярамый. Безнең бар җырчыларыбыз, вәзгыять шундый, э, без базар мөнәсәбәтләренә кереп киттек, бөтен нәрсә э, финанска бәйләнгән. Шигырьләр сатыла, җырлар сатыла, аранжировкалар сатыла. Җырны яздырганнан соң ротациягә аны куясың, студияләрдән яңгыратыр өчен түләргә кирәк. Ә кая барсыннар, нишләсеннәр? Һәрбер кешенең дә кесәсендә андый мөмкинчелек булмаска мөмкин. Шуңа күрә безнең бик яхшы дөнья күләм чыгарырлык җырчыларыбыз да җүн җырлар җырларга мәҗбүр булалар. Зур әсәрләр белән, зур җырлар белән радио, телевидениеларга да бик кызык түгел, чөнки шоуга корылган бик күп нәрсәләр. Аннан соң безнең инде ул буын китеп тә бара, зур әсәрләр тыңлап үскән, тәрбияләнгәннәр. Хәзер яшьләребез инде 20 елдан артык безнең җиңел э, җырлар тыңлыйлар. Алар шуны сәнгать дип кабул итәләр һәм шуны көтәләр дә. Шуңа күрә э, борын салындырып утырырга бездә бөтен нәрсә начар дип әйтергә без хакыбыз юк. Бик әйбәт э, күренешләр дә бар. Президент тарафыннан Бу сәнгатькә безнең игътибар бик зур. Чөнки менә бу үзгәреш илләре, тегесе, бусы, э, ничек үзгәрәләр инде, анысы бит аның президенттан тормый. Президент бит режиссер түгел ул. Ул финансларын ул үзенең мөнәсәбәтен, үзенең ярдәмен иткән. Ә калганын инде аның э, шушы башка кешеләр эшләргә тиеш. Ә ничек эшлиләр, анысы инде аның президент аның э, контрольдә тота алмый. Шуңа күрә эстрадабызда менә безнең Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә безнең э, джаз оркестры, Шутиков оркестры, э, Айдар Фәйзрахманов җитәкләгән фольклор төркеме э, дөнья буйлап йөриләр. Анда безнең лекторийный отдел бар, менә лекторий бүлеге, анда мин шул бүлекнең директоры. Бездә югары сәнгатьне тотып тора торган урын бар. Ул татар, мин исәплим, менә татар учагын сүндерми торган Габдулла Тукай исемендәге дәүләт филармониясе тулы көчендә эшләп тора. Анда профессорлар, анда Шутиковлар, анда Айдар Фәйзрахманов бар да үз эшенең осталары һәм югары сәнгатьне түбән төшермичә эстрада э, жанрына ярдәмче булып тора торган бер Үрнәк үзенә күрә шулай бит, әйе. Әлбәттә. Ул планка тотып торалар алар. Ул филармония ул әле планканы тотып торырга тырыша. Бөтен э, авырлыкларга карамыйча. Илһамият төркемендә искә алып китик инде, Фердинанд Әлбәттә, әфәнде. Илһамият төркеме ул мин шул э, иҗат төркеменең э, җитәкчесе. Бу Илһамият төркеме безнең инде сәхнәдән киткән, хәзер күбесе алар сәхнәләргә чыгарга Э, атлыгып торалар аларга там артист беркайчан да үлемнән курыкмый артист курка сәхнәсез калудан тамашачысыз калудан курка менә яңа гына без хәмдүнәне югалттык йөрәгенә операция булганнан соң да ул да шул төркемнең бер әгъзасы иде э, бер ай э, йөрәгенә операция ясаганнан соң бер айдан соң сәхнәгә чыгып сольный концертлар эшли башлады. Ул бит нинди көч, нинди э, организмга нинди стресс. Әйтеп тордык, эшләмә, сиңа әле үзеңне восстановить итәргә кирәк, әзер саклар кирәк. Юк, мин үлемнән курыкмыйм, мин тамашачысыз калудан, мин сәхнәсез калудан куркам, диде. Менә шулай булып чыкты да. Менә шушы Илһамият төркеме аның Бөтен дөнья буйлап җитәкләп йөрүче безнең шулай ук якташыбыз, Татарстан атказанган мәдәният хезмәткәре Хәйдәр Сафин. Ул безнең Кадим Назырович Нуруллинның идеясе белән туды. Минтимер Шәрипович һәм президенты Рөстәм Нургалиевич аны безгә матди ярдәмен күрсәтеп тора. Һәм менә шушы сәхнәгә, сәхнәсез яши алмаган артистларны тамашачылар белән очраштырып, аларның гомерләрен озынайтып тора торган бер бүлек ул. Шулай, әйе. Фердинанд әфәнде, сез һәрвакытта да үзегез Ны формада тотасыз. Тотасызмы дип сорыйсым килә, әллә инде бу табигать биргән шушы? Табигать, табигать. Табигать. Тота да белмим, тотканым да юк, ничек тотканнарын да белмим. Менә ничек бар шулай. Минем э, э, бернинди режимым да юк. Миндә ашау культурасы да юк. Мин анардан культ ясый белмим. Э, кайбер көннәрдә инде директор мине сүгә, бар әле чәй булса да эчерегез шушынарга, бу бит ике көнгә бер генә ашый дип. Хәрәкәттә һәрвакытта да аннан соң безнең әтием дә, әнием дә шундый итле кешеләр түгелләр иде. Бездә сөяк кенә күп. Сезнең тамашачыгыз ул кем? Ниндирәк кешеләр алар? Минем тамашачыларым алар һәрвакытта да затлы тамашачы. Мин моның белән горурланып әйтәм. Мин һәрвакыт әйтәм. Кайбер кешеләргә сәхнәдә менә алтын бүләк итәләр. Ә миңа гомер буе китап, шигырь, э, открытка, менә шундый. Бу нәрсә турында әйтә? Бу укымышлы, затлы интеллигенция залда утыра дигән сүз. Чөнки минем җырларым да катлаулы җырлар, зур җырлар. Әлбәттә инде шлягерлар да бар, аларсыз да булмый. Шигърият белән шул бәйләнеп, э, э, концертлар программаларында инде мин тамашачыларымны өйрәтеп бетердем. Бигрәк тә өлкән буын тамашачы. Минем тамашачым бик кадерле һәм бик затлы һәм бик укымышлы дип уйлыйм. Фердинанд әфәнде, без сезне тагын бер кат чын күңелдән юбилеегыз белән тәбрик итәбез. Бүгенге көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Һәм инде, әлбәттә, юбилей концертларыгызны түземсезлек белән көтеп калабыз. Рәхмәт, туганкаем. Менә без бит якташлар синең белән. Әле ул концертларны безнең әле бергәләп эшләвебез дә ихтимал. Чөнки без инде бу э, эшләрне, бу юбилейларны бергәләшеп уздырган идек. Чиксез рәхмәтләр. Менә бүгенге студиядә эшләгән һәрбер э, хезмәткәрләргә һәм э, шушы канал өчен. Рәхмәт сезгә. Бүген студиябезнең кунагы Татарстанның халык артисты Фердинанд Сәлахов иде. Тапшыруыбызның иҗат төркеме һәм мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.